Әллә инде сине өндә күрдем, әллә инде татлы төшемдә, көнем дә син, төнем дә син дидем. Исеңдәме синең? Исеңдәме? Әллә язның аяз иртәсендә, әллә инде тыныч кичендә, бик кадерле бер сүз әйткән идең. Исеңдәме синең? Исеңдәме? Саргайлар нинди була икән? Сары ромашкалар төсендәме? Син дә, мин дә аерым саргаябыз. Исеңдәме синең? Исеңдәме?